жасады. Өзара салым жинау бойынша халық жиыннары уздырылғаннан соң, узган 2023 жылда һәр сайлаушыдан җитди сум хисабыннан халыктан барлыгы җирлек буенча 1 миллион 266 мең 300 сум үзара салым акчасы жиналды. Республикадан 5 миллион 65 мең 200 сум килгән акча белән 6 миллион 331 мең сум 500 сумга түбәндәге эшләр эшләнде. Авыл эчендәге юлларны тәртиптә тоту өчен барлыгы 2 миллион 873 мең 51 сум акча тотылды. 2 миллион 120 мең 614 мең сумга барлык авылларга да 1119 метр озынлыктагы юлларга вакыта җәелде. 507 мең 676 сумына авыл урамнарын кышкы айларда юлларны кардан чистартырга, 244 мең 760 сумы Зур Сәрдек авылында асфальт урамы юлына ком туз катнашмасы сыйлыгы тотылачак. 601 мең 400 сум халыкны су белән тәэмин итәргә тотылды. Шуның эченнән 140 мең Адай авылында өстәмә су трассасы эшләүгә тотылды. 461 мең 400 сумына җирлек авылларына 7 штук су сатып алынды. Җирлек территорияны төзекләндерү барлыгы 1 миллион 261 мең 308 сум акча тотылды. Зур Сәрдек авылында сабан бинада киңәшләр кирәк булганда сез минем сотовый телефонга һәрвакыт шалтырата аласыз. Төп темаларга килгәндә, Зур Сәрдек җирлегендә 23 елда 3 җинаять эше кузгатылды. 34 административный протокол төзелде. Шуларның 12-се 20-21 статья буенча җәмәгать урынында исерек тиеш йөрүгә карата, 7-се 20-25 статья буенча түләнмәгән штрафлар, 15 протокол 611 статьясы буенча бер кеше икенче кешегә тән җәрәхәтләре ясаганга, кыйнаганга төзелде. Юл йөрү кагыйдәләре буенча 107 протокол төзелде. Юл йөрү кагыйдәләре буенча 11 ай эчендә 23 елда Татарстанда балалар катнашында 453 юл фаҗигасы булды. 16 бала үлде, 437-се төрле тән җәрәхәтләре алды. Шуңа күрә әйтеп китәсем килә, күп кешеләргә безнең туктатулар ошамаса да штраф язганнар. Алга таба да бу эш буенча эшебезне дәвам итәчәкбез. Алга таба да халык белән эшләячәкбез. Тагын әйтеп китәсем килә, сезнең мәктәптә укый торган, колледжда укый торган, университетта укый торган балаларыгыз турында. Шундый вакыйга булды, Күкмар районында бер бала мәктәптә обижай итәләр. Обижай иткәннән соң кереп китә интернетка, төрле видеолар карый башлый җинаятьчелек турында. Сегодня в повседневной жизни используется множество высокотехнологических устройств. Это пластиковые карты, мобильные устройства, телефоны и компьютеры. Одновременно с развитием этих устройств уже возрастает количество и изменяются способы совершения мошенничества. Всего за 12 месяцев 2023 года в Кукмарском районе зарегистрировано 88 мошенничеств. Это статья 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. И 15 краж с банковского счета. Кража с банковского счета это все равно, если, проще говоря, шул мошенничества не было. Просто по юридически уж как бы она будет подразделяться на статью 158, часть 3. Ущерб от мошенничества и краж составил всего на более 8 миллионов рублей. 8 миллионов рублей в том году граждане распрощались со своими деньгами. Это еще только те, которые заявлены. А есть еще, возможно, процентные, которые не заявлены, которых мы еще пока не знаем. Из них 900 тысяч рублей было возмещено через суд, и еще 950 возмещено в течение уголовного дела, когда возбудили уголовное дело при расследовании, 950 тысяч рублей возмещено. Но это же не значит, что раз все это возмещается, можно и на эти мошенничества спустя рукава смотреть, правильно? Надо уж как бы свои денежные средства-то беречь. Вы же их заработали, вы их хранили, вы их собирали, вы их копили. За 12 месяцев 2023 раскрыто и в суд направлено 33 мошенничества и 10 краж банковского счета. Я же говорю, вот 10 краж банковского счета, это все равно, что те же самые мошенничества, просто юридически они по-другому закреплены. Хочется отметить, что на территории города Кукмар, только в городе Кукмар, было зарегистрировано 32 мошенничества и краж банкового счета граждан. 32 случая только в Кукмаре. 22 из которых остались не раскрытыми. Вот, получается, 10 раскрыто, 22 уже не раскрыто. В нашем районе уже есть
семьи, которые достигли горечь утраты, есть бойцы, которых мы потеряли. Поэтому помощь этим семьям тоже закреплена за нашим фондом. Мы непосредственно берем семью на сопровождение и оказываем им всяческую помощь, которая им требуется, семье. Также еще хотела бы сказать в двух-трех словах о том, что мобилизованные. Просто я сказала вам о том, что вот работа наша, работа ведется именно с этой категорией лиц. Она вот закреплена вот таким вот образом. Но есть есть у нас люди, действующие военнослужащие, которые мобилизованы, которые живы, здоровы, и вернуться к себе домой, живыми, здоровыми, невредимыми. И, конечно же, мы оказываем консультативную помощь, мы никому не отказываем. Если будет надо, звоните, приходите, мы никому не откажем. Есть меры федерального значения, да, уровня, есть меры регионального значения. Также, вы живете в этом населенном пункте, знаете своего главу сельского поселения. Есть какие-то меры местного на месте, которые решают ставить? Bu ülkede kadar olurga telirler, familde bilim olgandan soň bizden rayonumuzga aylanıp koyturgan yerlerge diyen ümitde kalabız. Диспансеризация ауруына башлангыч чорында ачыкларга ярдәм итә, вакытында укытырга кирәк, шуңа күрә барыгызга да инде 40 яшьтән узганнарга аеруча диспансеризациядән калкмаска һәм инде вакытында аны үтәргә киңәш итәбез. 2023 елда 13 мең кеше диспансеризация узган, башлангыч чорында менә диспансеризация кысаларында без 26 кешедә онкология чиренең беренче этапларын вакытында өлгөрдүк һәм бүгенге көндә инде кешеләрне без дәвалау өстендә ныклап эшләйбез. Демографиягә килгәндә соңгы елларда балалар туу ким күзәтелә. Туучылар саны 480, үлүчеләр саны 561. Фәнис Мифатович белән сөйләшеп утырганда, ЗАГС статистикасы буенча бер сан, ләкин җирлектә бүгенге көндә 30дан артык булышмасам шулай дип яңа туган бала яшәп килә. Менә җирлекнең территориясенең үзендә. Күп еллык намуслы хезмәтләре өчен Восток Агро җәмгыятенең директор урынбасары Набиуллин Рафат Мансурулы бүләкләнә. Восток Агро җәмгыятенең механизаторы Гульмиров Минагаян Габделхак булып бүләкләнә. Шулай рәхмәт белән бүләкләнүче Восток Агро җәмгыятенең бозау караучысы Билалова Рәсимә Харис кызы сәхнәгә чыгарабыз.